Oğlutlары сельские огни газетасы халық үшін әзірлене. Шуңа күрә безгә әбүнәшеләребезнең укырга теләгән темаларын белү мөһим. Шушы мәгълүматны туплар өчен Мөслим информ хезмәткәрләре очрашулар үткәрергә уйлады. Мәләтәмәк авылында узган очрашуда безне бик җылы каршы алдылар. Районыбызның яңалыкларын без шуннан карап, күреп торабыз, белеп торабыз. Районыбыздагы тарихка да игътибар итәбез. Талантлы кешеләребез дә бик күп. Шушылай иттереп эшләрегезне дәвам итегез, уңышлар сезгә. Газета чыгуын почта хезмәткәрләренең аны алып килүен көтеп торабыз, диде ханымнар. Авыллыклары һәр җомга сайын бастырыла. Аның вакытында килүендә хат ташучыларның хезмәте зур. Тагыла бик акыллы бик әйбәт кыз. Вакытында газетләрне, пенсияләрне биреп баралар. Ну, эшләре бик авыр. Почтальоннар юк. Почтальонда үз газетта тарата. Бакчада тарата. Очрашуга килгән мәләтәмаклылар газетабыз турында үз фикерләрен сөйләде. Авылдашлары турында язмаларны авыл утларының битләрендә күрергә теләкләрен җиткерде. Менә бу очрашулар ясарак булсын иде. Газета безнең авыл утларында әдәп, әхлак темалары яктыртылсын иде. Балаларны ничек тәрбияләргә, һәм дә олыларны ничек хөрмәт итәргә, һәм дә авылдагы яхшы хөрмәтле кешеләр турында язырга яхшы булыр иде. Газета журналларга язылу кампаниясе дәвам итә. Икенче ярты еллык өчен газета журналларга июнь ахырына кадәр язылырга мөмкин. Вакытлы матбугатка язылу дәвам итә. Без укучыларыбызны кызыксындыру максатында 5 июньнән 15 июньгә кадәр әбүнәчү мөмкинлеге игълан итәргә булдык. Әлеге чорда ташламалы бәядән язылырга мөмкин һәм тагын бер кызыксындыру максатыннан эшләнүче акция ул да булса авылларны язучылар арасында бүләк уйнату, шул ук вакытта Татмедиада бүләкләр уйната һәм без тәкъдим иткән тагын бер акция ул бер атуда 3 бүләк акциясы. Бу очракта сез авылларына язылып, Казан утлары һәм Сөембикә журналларында очсыз бәядән, ташламалы бәядән языла аласыз. Авыл утлары газетасы инде 92 ел дәвамында яңалыкларны беренчеләрдән булып җиткерә. Җирлегебездә булган чаралар, кызыклы сәхифәләребез белән танышуны дәвам итү өчен Авыл утлары сельские огни газетасына язылыгыз. Рамиля Сәлимова, Динар Нурудинов, Мөслим телевидениесе.